Бүгінгі біздің мәузуғыбыз бүріклер, кәләпүшләр турында ең башта мұны алайық әлі. Менә бұл түбәтей деп ата, рақшын. Қайбір түркі халықларда рақшын да делер түбәтей. Бұл бик артық бизәкле. Артық бизәкле. Мәсәлән, аны имет ансамбльләрдә катнашучы, сәхнәгә чыгучыларга бәлки килешә дә торгандыр инде, ләкин менә ир кешегә, мәсәлән, инде бу мәсәлән мин киеп йөрмәс идем. Бик матур ул үзе, име? Ләкин мин артык бизәкле, менә монда мишора дигән сүз инде теге җылтыравыклы, җылкылдавыклы, арзан гына, арсыз гына әйберләр инде. Шуңа күрә мин егет кешеләргә, бигрәк тә ир егет кешеләргә артык бизәкле кәләпүш кияргә тәкъдим итмәс идем. Әйтик, менә мәсәлән, менә бундый кәләпүш. Бу кәләпүш ука белән чигелгән. Ука белән чигелгән кәләпүш, мәле бу ярап тора. Ир кешегә дә ярап тора, ләкин барыбер менә анда, бында бик күп бизәкләр, артык бизәк, артыкча. Мәсәлән, кара кәләпүшкә бәләкәй генә, мәсәлән, бәләкәй генә бизәк булса, ул бик матур булыр иде. Мин шуны киеп йөргән булыр идем. Инде хәзер күчәбез бүреккә. Менә бу минем атамның, бабамның бүреге дип әйтергә кирәк. Ул Каракүлдән тегелгән. Моны кәләпүш дип әйтеп булмый. Бу кәләпүш, булар кәләпүш. Бусы түбәтәй. Аермасы бар бит. Кәләпүш. Кәллә дигән сүз фарсы сүзе, баш дигән сүз. Пуш әйбер дигән сүз, баш каплауыш. Бу да кәләпүш. Әммәсе түбәтәй, түбәне каплап тору өчен, хәтта еврейләрнең руханияларында менә бәләкәй генә түбәтәй ябыштырып куялар да, име? Чынлыкта безгә бик якын. Менә бу Каракүл бүрек. Менә монсы инде бу минем үземнең киеп йөри торган бүрегем. Бу Каракүл бүрек. Каракүл бүрек ул затлылык галәмәте дип әйтергә кирәк. Чөнки урта гасырларда, яки анда 19-нчы гасырларда татар зиялыларының башына карасагыз, фоторәсемнәренә карасагыз, башларында менә шушы Каракүл ул татар бүреге, Кырым татарлары бүреге, Азәрбайҗаннардан килгән, хәтта төркләр дә килгән, менә бу Каракүл бүреге. Мулла Нур Вахитовның башында шушы бүрек. Кырымда bütün яшьләр шушы бүрекне киеп чыга. Бернинди бизәк тә юк, бернинди дә юк. Әллә каян күренеп тора, солдатта булган дигән шикеллеме, әллә каян күренеп тора, бу татар икән. Бу безнең милли бүрек. Бу дингә кагылышлы түгел, бу Нугайбәкләрдән өйрәнгән дә иде. Нугайбәкләрнең башында шушы бүрек. Шуңа күрә сез бу кәләпүшләрне кияргә теләсәгез кия аласыз, һәм горур йөртә аласыз. Кайбер кеше уяла, минем дә бар инде бүрек, Каракүл бүрек. Яки аның хатыны кушмый, яки аны башкалар кушмый, инде бүрек кияргә дә хатыныннан курыккач, инде белмим, кая бара торгандыр бу дөнья бит. Мин мәсәлән бик рәхәтләнеп йөртәм. Һәм сезгә дә киңәш итәм. Бүрек турындагы мәүзугыбыз тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау калыгыз.